Кеше гомере чылтырап аккан чишмә кебек. Артка борылып карарга да өлгерә алмыйсың, сизелмичә ул яда китә. Менә шушы кыска гомердә яшәешебез гүзәл булырга, шатлыктан, яхшылыктан гына торырга тиештер минемчә. Ә моны тудыру өчен киң күңелле, олы йөрәкле кешеләр кирәк. Андый затлар бик хисап. Чөнки кеше соклангыч эшләр, нәтиҗәле хезмәт тә башкарырга сәләтле бит. Гөлфия Ринат кызы Халиуллина әнә шундыйлардан. Ул үзе сылу гәүдәле, тыйнак, гади генә бер татар хатын-кызы. Ләкин аның йөрәге олы, табигать биргән сәләт, тирән белем, сабырлык, һәр вакыт үзен башкаларга үрнәк итеп тота белү кебек изге сыйфатлар ана. Гөлфия Халиуллина һөнәре буенча укытучы. Балалар яратканга, аларга белем һәм тәрбия бирүне эш дип түгел, яраткан шөгыль дип кабул итә. Җаны тәне белән балалар дөньясына гашыйк. Сабыйларның күңелен аңлый, кичерә белә торган сизгер йөрәк, акыл, киң күңеллелек тумыштан ук бирелгән аңа. Баланың белемнәрен, әйләнә-тирә мохитка иҗади сәләтләрен арттыру, төрле тәрбия бирү, балага шәхес итеп карау аның эшчәнлегенең төп максаты. Яшь буынны иманлы, сафлы итүдә Гөлфия Ринатовнаның роле искиткеч зур. 1992 елдан алып туган телгә, туган илгә мәхәббәт тәрбияләү максатыннан аның тарафыннан оешкан Каурый каләм түгәрәге моңа ачык дәлил булып тора. Әлеге түгәрәк тәрбияви көчкә ия, бүгенге көн таләпләренә җавап бирә. Балалар биредә дәресләрдән соң шигырьләр, хикәяләр иҗат итәләр. Ана теленә мәдхия җырлыйлар. Гөлфия Халиуллина сабакларын алган балалар төрле бәйгеләрдә катнашып, призлы урыннар яулыйлар. Тыйнак, изге күңелле, яхшы сүзне кызганмый торган әлеге шәхеснең күркәм сыйфаты өлкәннәргә, ата-анасыз калган сабыйларга ярдәм кулын сузу, күңел җылысын өләшү. Ул аларның барлык проблемаларын, борчуларын яхшы белә, хәленнән килгәнчә ярдәм итә. Коллектив һәм укучылар белән берлектә алар янына барып хәлләрен белә. Укучылары белән бәйләгән чәчәкләр бик күпләрне сөендерә. Халиуллина Гульфия Ринатовна – это профессионал своего дела. Она к каждому учащемуся может найти индивидуальный подход. Гульфия Ринатовна – творческая личность, и своим творчеством она заражает детей. Также Гульфия Ринатовна сотрудничает с редакциями газеты, общается в сообществах, является автором многих методических книг. Гульфия Ринатовна активно ведет образ жизни. Сама по себе это очень душевный и теплый человек. И своим теплом она делится с окружающими.